Мәтрәй авылының Исмәгыйль мәчетен жылыту мәсьәләсе берничә тапкыр халык җыеннарында күтәрелгән иде инде. Быел әлеге мәсьәлә уңышлы хәл ителде. Үзебезнең Аллаһ йортына газ кертү дигән хыялыбыз тормышка ашты. Быелны моңа тикле безнең әлеге бинабыз утын кышкылыкка кергәндә утын белән ягыладыр. Безнең инде әлеге эшкә карата ярдәм кулларын күрсәттеләр. Үзебезнең җирлектә яшәүче авыл халкыбыз, эшмәкәрләребез һәм дә инде барлык финанска килгән мәсьәләләрне күтәрдек авыл халкы белән. Мәтрәйлеләр мәчеткә җыелып, җылылык ялгану шатлыгын бергәләп билгеләп үттеләр. Бу көнне мәчеттә шөкер мәҗлесе үткәрелде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләрем, авылдашлар, район вәкилләре. Без бүген шушы мәчет Аллаһ Таала иңендә газ кертү мәсьәләсен күтәргәлек, бу тормышка ашты. Шуның өчен бик зур рәхмәт авыл халкына. Bir ay içinde şuşu 260 bin yer bitirdik. Bizning avulda şunday yardımçıl, dini yolalarga tortila turgan kishilar yaşay, dinni hurmat eta turgan, mescitga yuri turgan менә һәр яклапта ярдәмчел кешеләр. Мин моны нигә алай дип әйтәм, чөнки мин чын күңелдән инандым. Без шундый зур эш башкардык, месчитебезгә газ ялгадык һәм инде әлбәттә бөтен авыл кешесенең ярдәме белән, авыл кешесенең генә түгел, читтәге мөселман кардәшләрнең ярдәме белән дә. Авыл халкының шатлыгын уртаклашырга кунаклар күп килде бу чарага. Район башлыгы Альберт Хужин да мәтрәйлеләргә изге теләкләрен җиткерде. Саулык, сәламәтлек барыгызга да бердәм булып, бергә булыйк һәм менә без күреп торабыз, бердәм булганда әллә нинди матур эшләр эшләргә. Мәтрәйлеләр авылда мәчет булуына ихластан шат булуларын белдерделәр. Алар бикләп мәчет тарафыннан оештырылган өмәләрдә һәм төрле чараларда актив катнашалар. Иң мөһиме, Аллаһ йортыбыз эшләсен, авылыбыз халкы иманлы, гыйлемле, һәр вакыт шулай бердәм булсын дип теләделәр чарада катнашучылар. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.